Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында адамнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хәбибуллина. Без башлыйбыз. Инде икенче атна Татарстан язгы ташу шаукымында яши. Аның иң катлаулы чоры артта ди коткаручылар. Бүгенгә Нурлат һәм Азнакай районнарында 2 күпер һәм Арча районында 1 юл, Менделеевскида 80 бакча һәм Баулы районында 6 хуҗалык су эчендә кала. Россия гаәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе хәбәр итүенчә, Куйбышев су саклагычында бүгенгә су урыны белән 69 сантиметрга кадәр күтәрелгән килеш. Түбән Кама су саклагычында су биеклеге артып, кимеп, әлегә үзгәреп тора. Гомумән карасак, республика елгаларында хәлнең әкренләп тутырыклануын күзәтергә мөмкин. Быел кыш карның күп булуы Татарстан һәм аеруча Казан өчен язын проблемаларны ачып салды. Шуларның берсе елга буенда төзелгән яңа коттедж бистәләрендә инфраструктураның тулысынча әзер булмавы. Нәтиҗәдә өйгә керә һәм чыга алмау очраклары булды. Яңгыр коюлары су агатырган канауларны, күперләрне мондый шәхси бистәләрдә кем ясарга тиеш? Контроль кемдә? Ул бар икән, нигә проблемалар килеп чыга? Рания Абдрахманова шуны ачыкларга тырышты. Лаеш районының Тургай бистәсе төзелгәненә 6 ел. Биредә беренче йортларны торгызганда су бөтенләй булмый. Менә соңгы 2 елда бистәне Татар Венециясе дип атый башлаганнар. Была побольше, уже ушла маленько. Бу былтыргы кадрлар. Урамнарда су резин итек белән генә йөри торган. Бу быелгы кадрлар. Бистә аша аккан Каибка елгасы ярларыннан ташып, дистә йорт ишек алдына су керде. Бу юлы су 1000-га кадәр бөтенләй якын килмәгән йортларның бакчаларына да җиткән. Мы этого не ожидали. Көтелмәгән хәл булды бу. Киявым сизгән кебек участокны күтәртеп, бетон кыйма ясаткан иде. Су шунда кадәр килде. Когда мы получили участок, у нас немножко наклон был. Без елгадан ераграк урнашкан участок авыш иде. Тигезләр өчен туфрак ташыдык. Су агымы безгә таба килә башлагач, шул туфрак кына коткарып калды. Тургай бистәсендә су басу очрагының соңгысы күпердә быстыгылып Каибка елгасы ярларыннан чуку аркасында иде. Әмма бу бер сәбәп кенә. Икенчесе кырдан агып төшкән кар сулары. Быел су бик күп, чөнки кар күп булды. Һәм әзерләнсәк тә безнең барыбер урыны белән монда коттеджный поселокта су баса. К сожалению, ливневок у нас нет. Кызганычка каршы яңгыр сулары аксын өчен кыюлар юк. Казан янындагы кайбер башка бистәләрдә дә шундый ук хәл. Поселокның хуҗасы ул уйламаган. Кая дөресрәк итеп юллар салырга, чөнки юлларны салганда аларны тигез итеп салырга кирәк. Монда шундый җирләр бар. Яз көне мәсәлән, яңгыр яуганда, кар эрегәндә сулар тора. Казан тирәләрендә күптән булган авылларны су басу бер хәл. Мисал өчен шул ук Әки. Язгы ташуга каршы көрәш планы нигезендә байтак эшләнсә дә, Киндер су елгасы ярларыннан чыгып, барыбер хуҗалыкларга керә. Гомумән коткаручылар быел Казан халкыннан су басу турында 222 мөрәҗәгать кабул иткән. Мондый күренешләрнең төп сәбәбе безнең уйлау буенча шәхси төзүчеләрнең уйланылмаган гамәлләре. Төзүче җир алып техника йөртү өчен су каналын күмә һәм йөртү. Яз килгән су каналларда җыелып, юлларны, тротуарларны, ишегалларны һәм йортларны су баса. Казан шәһәренең төзекләндерү кагыйдәләренең 52-нче маддәсе буенча яңгыр һәм кар суларын чистарту участок хуҗасы эше булып тора. Әйтик, Яңа Салмачы бистәсен төзүчеләр дә шулай дигән иде. Что вы хотите, чтобы сделал с паводком собственник? Бистәне төзүче су баскач нишли ала? Су басу табигый күренеш. Участокларына кермәсен диләр икән, үзләре канау ясасын. Су агырга җирнең гомумән авышлыгы булмаса, нишләргә? Моңа участок хуҗасы гаепле булып чыгамы? Бу урыннарда төзелеш башлар алдыннан геология тикшеренүләре уздырылмаганмы? Бистәләрне төзегәндә нәрсәләр исәпкә алынырга тиеш? Проблема существует довольно-таки давно. Проблема күптәнге акчасы булган кеше җир участогы ала да, бүлә дә, сата да башлый. Участокны теләгән җирдән алып булмый, махсус урыннары бар. Нәтиҗәдә Казан тирәсендә менә шундый яңа бистәләр барлыкка килә. Нигездә ул участок Казан җирендә түгел, районнарныкы. Участокны саткан өчен аларга яхшы акча керә дип белгеч. Поэтому они только рады продать землю. Шуңа алар җирне сатарга шат кына, менә анда башланган төзелешнең сыйфатын күзәтүче юк. Чөнки территорияне төзү проектын аңлый торган шәһәр төзелеше эшеннән хәбәрдар булган белгечләр районда юк. Менә шул сәбәпләр яңа бистәләрдә юл, су агу каналлары кебек инфраструктура булмауга китерә дә дип белгеч. Хәзер менә мисал өчен шул ук Тургайның 2-нче, 3-нче чиратлары төзелә һәм төзүчеләр чарасын күрәчәкме? Канализационные сети, наверное, будем участвовать в программе. Канализация челтәрләрен төзү буенча программаларда катнашырга җыенабыз. Күперне төзүче оешма көзгә ясарга вәгъдә итә. Кар сулары йортларга кермәсен өчен аларны күтәрергә җыенабыз. Нинди ысуллар белән анысы турында уйлыйбыз. Хәзердән исә районнар бистә төзелешләрен контрольдә тоторга вәгъдә итә. Улар да Казан коткаручылары шәһәр хакимиятенә яңа тәкъдим белән чыгырга җыена. Яңгыр сулары агу каналлары булмаган торак районнарда максатчан программа кирәклекне искәртәләр. Шәһәр төзелеше буенча белгечләр яңа бистәләр төзелешен төзелеш министрлыгы контроленә тапшырырга тәкъдим итә. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Россияның әле бер, әле икенче төбәгеннән яшүсмерләрнең вәхшилеге турында хәбәрләр килеп тора. Кайдадыр парктагы җиһазларны җимергәннәр, кайдадыр балалар майданчыгындагы уенчыкларны ватканнар. Бөтен дөнья космонавтика көнен билгеләп үткәндә Оренбургта мәктәп укучылары Юрий Гагарин һәйкәленә зыян сала. Үзебездә дә шул ук хәл. Әле Зәйдә солдат һәйкәлен яндыру очрагын кабул итеп бетереп булмый иде. Бу атнада Чистайда татар мәгърифәтчеләре сыннарын карага буяп чыктылар. Монысы да балалар эше икән. Нигә яшүсмерләр үзләрен шулай тота? Аларның тәртибенә социаль челтәрләр ничек тискәре йогынты ясый? Ата-ана тәрбиясен арттырырга диюче психологлар белән килешергәме? Кануннарны катгыйлату урынсыз дигән депутатлар хаклыракмы? Бу хакта Гөлназ Сәйфетдинова репортажы. Чистайдагы Хәзинә скверы бу атнада үсеп килүче буынның күңел ярлылыгын ачып салды. Монда күренекле татар мәгърифәтчеләре сыннарын карага буяп чыгалар. Йөрәкләрем әрнеп китеп бардым. Күңел әрни моның өчен. Бүтән мондый хәлләр кабатланмасын иде. Вандалларның 14, 15 һәм 17 яшьлек үсмерләр булуы ачыкланды. Икесе балык булмаганнар эше буенча бүлектә исәптә торган. Әле узган айда 9-11 яшьлек 3 кыз һәм 1 малай Зәйдә солдат һәйкәлен яндырды. Ул чакта сынны ясаучы һәм заказчыларга ачылган җинаять эше шаукымында балаларның шундый гамәл кылуы икенче планга калса да, бу хәл уйландырды. Чөнки алар бездә генә түгел. Оренбургта Юрий Гагарин һәйкәленең гранит плитәләрен яшүсмерләр чүкиш белән вата. Парктагы скамьяны җимерәме, һәйкәлне бозамы, бу очракта яшүсмернең нәрсәгә зыян салуын аерып карау дөрес тә түгел. Аның шушы шәкелеккә баруы борчу тудыра. Димәк, ул шушы шәхескә карата да, башка кешеләрнең хезмәтенә дә хөрмәт белән карамый. Яисә монда башка сәбәпләр бар. Кызлар монда эшкә сирәк бара, яшүсмер вандал ул күп очракта 13-17 яшьлек малайлар. Шул рәвешле егетлеген күрсәтә, яшьтәшләре арасында дәрәҗәсен күтәрә дип психологлар. Алар әйләнә-тирәдәге тәртипләргә төкереп бирә, чын мәгънәсендә. Үзен күрсәтү булдырала, бәлки аның иптәшләре арасында ул үзен түбән бәяләгән булгандыр. Хәзер инде менә шулай тәкереп, үзенең дәрәҗәсен күтәрде бит инде эшли алды. Балаларның мондый гамәлен психологлар сабыйга әнисе карынында ук кислород җитмәү, әнинең эшкинчелеккә бирелүе, баланың баш миенә зыян килүе белән бәйләп аңлата. Гәрчә күп нәрсә гаиләдәге тәрбиядән дә. Гаиләдә ике әти-әнидә исән, ләкин гаиләдә иминлек юк дип инде без анда. Кемдә булса өстен тора. Әни тәрбиясе, әнинең теге катгый санкциясе, баланың ихтияҗын исәпкә алмый, әни һәм үзенең таләпләрен чыгара. Бу очракта бала бит инде үзен күрсәтергә тиеш. Менә ул мине карагыз, мине белегез дип. Бала эчке каршылыгын ватып, җимереп урамда тышка чыгара булып чыга. Психологик күзлектән караганда вандализм ул баланың үз-үзен кулда тота алмый, тиз кызучан, агрессив һәм теге вату җимерү халәте. Психологларның, социологлар ярдәме, белгечләр ярдәме кирәк. Кайбер балаларга медикаментоз коррекция кирәк. Шундай очраклар турында ишеткәч, әти-әнисе мәктәп кая караган дияргә яратабыз. Вандаллык кылучылар нигездә имин булмаган гаиләләрдән. Яшүсмерләрнең вандаллыкка барулары мәктәпнең тиешле дәрәҗәдә эшләмәве дигән сүз түгел. Бу юнәлештә нинди генә очракны караган вакытта да баланың мөхитен карарга кирәк. Бала тәрбияне мәктәптә генә түгел, иң мөһиме гаиләдә ала. Балага аның әйләнә-тирә мөхитедә, дуслары, урамда тәэсир итә. Әлбәттә, бу очраклар безгә тәрбия эшен көчәйтергә кирәклеген күрсәтә. Авыр холыклы укучыларын мәктәптә белә, аерым исәпкә ала. Бу очракта укытучы, психолог бала белән генә түгел, гаилә белән дә эшли. Республикада Эчке эшләр министрлыгының байлык булмаганнар эшләре буенча бүлегендә исәптә 1600 бала торса, мәктәпнең үзендә 7000 укучы. 1403 мәктәп бар. Аның 560-ында 533 психолог эшләп тора. Әмма ләкин педагог психолог булмаса да, педагог психолог эш туктамый. Супервизия дигән системасы эшли, психологический десант дигән программа эшләп тора. Кирәк вакытта, кирәк булса, специалистларны чакыралар һәм шулар белән бергә эш башлыйлар. Вандализмга карата җәзалар бүген дә каралган. Аларны куллана белергә кирәк. Мәсьәләнең төбенә төшенә башласаң, бер яклыгына түгеллеген аңлыйсың. Без кызганычка каршы, күп очракта әйбәт, яхшы, әйбәт укый торган, талантлы балалар белән эшләргә өйрәнеп киттек дип әйтәсем килә. Ә менә авыр балалар, алар белән эшли торган тиешле оешмалар яки учреждениялар булдыру юнәлешендә минемчә җитәрлек эшләбез. Хәтта бала да бу очракта үзенең нәрсә эшләгәнен аңламыйча эшләргә мөмкин, белмичә.
аны теге җәзага тарту белән генә без мәсьәләне хәл итә алмыйбыз. Аклап та, гаепләп тә булмый. Вандаллыкка баручыларның берсенә җәза, икенчесенә нас, өченчесенә дәва кирәк. Мәсьәләнең бер генә чишелеше юк. Шуның белән катлаулы да ул. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Безнең репортажларга кермәгән, әмма әһәмиятле яңалыкларны без кадакта тәкъдим итәбез. Әйдәгез тормышта кайбер күренешләргә елмаеп карыйк. Исәнмесез. Бу онлайн укулар, онлайн эшләүләр белән әллә ниләр килеп чыга җәмәгать. Эстония парламенты Риги Когу дип атала. Шундагы Тармо Крузи Мяе исемле депутат удаленкада эшли икән. Рики Гогуда климат турында зур киңәшмә булды. Безгә депутат Тармоны кушыгыз әле диде спикер. Тармо, син безнең беләнме? Тармо. Tarmo Kruusimäe, palun. Tarmo, küsi küsimus. Тармо дус диванда электрон тәмәке тартып, рәхәтләнеп рок-музыка тыңлап ята. Аның ни парламентта, ни климатта, ни Риги Когуда бернинди эше юк. Депутатлар булмады бу дип эшләрен дәвам иттерделәр. Җитәкчелек тарафыннан бу гаҗәп кешегә нинди җәза бирелер? Я предлагаю Борщеву поставить на вид и разойтись по домам. На вид у меня есть, Борис Петрович. У меня строгого с предупреждением нет. Хабаровский халкы яңа Врио губернаторга каршы күпме генә митинглар оештырса да, берни үзгәрмәде. Кемне җибәрдек, шуңа мәмнун булыгыз диде Мәскәү. Яңа җитәкче әкрен генә эшләп килә. Бу атнаны ул халыкка чыкты. 123 автобус плохо ходит, да? Нинди яшь егет бу дип аптырап калмагыз. Губернатор вазифасын башкаручы Дегтярев. Халык аңа ничек яшәгәнен рус әйтмешли наглядно күрсәтте. Покажу министру транспорта. Узган юлы халыкка чыккач ул бер инглиз теле укытучысын очраткан иде. Бераз импортный телдә сөйләшеп алдылар. Have you a big family? Yes. Yes. Анысы да анысы. Миңа Дегтяревның колакчыннары ошады. Бу колаклар туңмасын өчен шундый нәмерсәме соң, әллә нишләргә кирәклеген наушникка туп-туры Мәскәүдән әйтеп торалармы? Как меня слышишь? Слышу тебя нормально, нормально слышу тебя. Кар эредеме, учак яндыру, шашлык кыздыруга шикләр кертәләр. Быел да шулай. Ифтарга сарык ите әзерләп куйгансыз икән, башта тәртипләрне өйрәнегез. Рулеткада кирәк булыр. Мангал йорттан фәлән метрда, кырыган яфраклар төгән метрда булырга тиеш. Руки. Мыли? Ут үз юлында берни калдырмый, балыкчылардан кала. Балыкчылар гомумән уттан да, судан да курыкмыйлар. Инде күпмесен боз өстеннән тоткардылар. Бу атнада әнә берсе интернет-мамга әйләнде. Тирә-як утта, ул рәхәтләнеп балык тота. Бетмәс монда янгыннар. Минем көтеп алган ял көнем бит бу, диюе күрәсең. Тапшыруны дәвам итәбез. Бер атнадан татар дөньясы Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп үтәчәк. Быел аның 135 еллыгы. Бу уңайдан президент Рөстәм Миңнеханов шигырьле флешмоб игълан итте. Туган тел көнендә булачак чараларның программасы чыга башлады. Бу атнадагы җылы көннәр әйтерсең Тукай туган көнне безгә тагын да якын айтты, чөнки яз, апрель безнең өчен Тукайның туган көнен билгеләп үтә торган вакыт бит ул. 26 апрельгә кадәр без шагыйрь тормышы белән бәйле истәлекле урыннарны барлауны дәвам итәбез. Бу атнада без сезне Казахстанның Җоек шәһәренә чакырабыз. Монда Тукай 12 ел яши. Шүрәлендә ул шушында яза. Буш вакытында чыгып, шул лавкалар арасында йөргән. 1895 елда Габдулла Тукай монда апасы Газизә һәм аның ире сәүдәгәр Галиәскәр Усманов гаиләсендә яши башлый. Ул татар бистәсе була. Усмановлар йорты бүгенге көнгә кадәр сакланган. Здесь Тукай получил именно то, что не хватало. Габдулла Тукай монда балачактан алмаган наз, җылылыкны күрә. Аңа Казан артындагы кебек басуга чыгып эшлисе дә булмый, биредә бар нәрсә җитеш. Галиәскәр Усманов Тукайны белемле, мәгърифәтле итәргә омтылып, аны Мутигия мәдрәсәсенә бирә. Ондагы тормыш яшь Габдулланың иҗатчы буларак җитлегүенә йогынты ясый. Мәдрәсәдә әдәби рух көчле була. Ул бинаны гражданнар сугышы вакытында җимергәннәр. Янәшәдәге Рәкибия мәдрәсәсе сакланып калган. Ул хәзер шәһәрнең тарихи мирас һәйкәле. Шагыйрь анда төрле кичәләрдә катнашкан. Быелдан Татарстан ярдәм белән Рәкибия мәдрәсәсен төзекләндерә башлыйлар. Монысы Кызыл мәчет. Габдулла монда килеп 5 вакыт намаз укыган. Хәзер ул Тукай исемен йөртә. Бик авыр хәлдә иде, бик үлем хәлендә иде бу мәчет.
Инде хәзер менә рәхәтләнеп сез күрәсез, монда килүчеләр, укучылар бик күп. Тукай тормышы белән музейда танышырга мөмкин. Биредә шагыйрь тормышын чагылдырган күп экспонатлар саклана. Бу корзин Габдулла Тукайның корзины. Бу корзинның копиясын безгә Казанның Габдулла Тукайга багышланган фонды бүләк итте. Габдулла үзенең мөгаллиме Мутигулла хәзрәтенең улы Камил белән дус булган. Камил европача тәрбия алган, Коръәнне яттан белгән, җырлаган, зәвыклы киенгән, русча, гарәпчәне яхшы белгән. Тукайда 3 еллык рус мәктәбендә укый башлый. Тукай Камил Тахватуллин белән Фикер, Уклар, Әл-Гасир Җәдид, Урал көндәлеге дигән гәҗитләр чыгара. Камил Тахватуллин начал выпускать газеты. Камил Тахватуллин татарча газеталар чыгара, анда Габдулла Тукай шигырьләре еш бастырылган. Шушы газеталар аша аның иҗаты бөтен Төрки дөньяга тарала. Җаек шагыйрьнең журналист һәм шагыйрь буларак канаты ныгыган урыны. Тукай типографиядә кунып эшләй. Җаекта соңгы елын шагыйрь Казан дип аталган кунакханәдә яшәгән. Шушы борынгы чуен баскычлардан Тукайда узган. Тукай в этом здании написал свое знаменитое «Шурале». Тукай әлеге бинада данлыклы «Шурале» әсәрен иҗат итә. Якында урнашкан патшалар урманында йөргәндә ул Кырлайны искә алып илһамлана. Якын булса да торган җир сагындыра, туган җир дигәндәй, туган туфрак шагыйрьне Казанга тарта. Җаектан кайтышлы ул данлыклы Пар ат шигырен язган. Җиктереп пар ат Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра күчер атларны, суккалап та тарткалап. Җаектан Илдар Сафиуллин, Таңсулу Насирова, Паурҗан Каҗаканов, Яңа гасыр каналы. Россиядә рәсми саннар буенча 4500 татар авылы бар. Туган як тарихын өйрәнүчеләр алар тагын да күбрәк бар, тик өйрәнелмәгән генә дип саный. Мартта улар Уфага җыелып, Евразия киңлекләрендә татар торак пунктлары үткәне һәм бүгенгесе дип аталган зур форум уздырды. Чыгышлар вакытында кызыклы мәгълүмат ачыклана. Татар тарихы өчен алар нинди роль уйный? Без бу турыда татар төбәкчеләре оешмасы рәисе Альберт Борханов белән әңгәмә кырдык. Альберт Ахмаджанович, исәнмесез? Хәерле көн милләттәшләр. Соңгы елларда татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр нинди ачышлар ясый? Татар халкы һәр вакыт елга янында урнашкан яхшы чишмәләр, изге урыннар күп. Ташлар төшкән югарыдан инде исламга кадәр шуларны кеше табынып, яратып, хөрмәт итеп, һәр вакыт дуа кылалар. Монысы һәр авылның урынын белергә кирәк, кайда урнашкан. Татар күбрәк елга буенда. Икенчедән әйтергә кирәк, бу һәйкәлләр, археологик һәйкәлләре, без аңа таянабыз, аларны өйрәнәбез, яңасын табабыз. Алар җир астында калган әйберләр. Сарман районын алганда, мәсәлән, анда бик бакыр базлары бик күп. Петр I вакытында шведларны Полтавадан әсиргә алгач, күбесе шул рудникларда шиләр һәм аларны ул Көнчыгыш Татарстанда да, Соба районында да бигәндәй рудниклар бик күп. Шуны өйрәнәләр. Россия буйлап ничә татар авылы бар һәм глобальләшү ничек тәэсир итә аларга? Беренчедән, татар авылларының саны әле түгел белеп бетмибез. Но сөйләү буенча, документлар буенча да әйтәләр 4500 дип. Ләкин минем аңа ышанып бетмим, чөнки бу эшне алып барырга кирәк, түгел белергә. Мин күбрәк дип уйлыйм, чөнки 1-2000 үстәргә булыр. Безгә милли аңны югалтмаска кирәк, чөнки безнең татар бетмәс дип уйлыйм, чөнки безнең менә бу җирдә, бу урында безнең бик дәүләтчелек психология сакланган. Шуның өчен без татарның милләтнең киләчәге бар, безгә уйларга кирәк, только телне сакларга, гореф-гадәтләрне һәм тарихны өйрәнгә. Татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы узды. Ул ел сайын төрле шәһәрләрдә үтә, ә менә быелгысының Уфада узуы ни белән бәйле? Безнең инде Башкортстанның махсус кызык регион, аны өйрәнергә кирәк, чөнки анда татарлар, Татарстан һәм Башкортстанда төп татар яши дип әйтергә була, Идел Уралда. Белгечләр Башкортстан авылларындагы татарлар яшәешен өйрәнгәннән соң гомер буе безнең милләттәшләр яшәвен күрсәтеп торучы нинди дәлилләргә, нинди фактларга юлыкты. Менә бу икенче әйткәндә зиратта, анда ташларны караганда я гарәпчә, я татарча алган, башкортча мин күргәнем юк алган ди ташлар. Икенчедән менә сез Башкортстанга килеп керәсез, һәр авылның исеме язылган башкортча һәм русча. Рус сүзләрен караганда исемнәре ул татарга түгел килә һәм башкортларныкы искажение була уже менә ч хәрефе сыгайлана һәм башка. Менә шуны мисаллар китерә аласызмы? Сарсазалны Хорхазы дип язган шундыйлар бар анда. Анда улар исеменә СНХ үзгәрә и вообще исем үзгәрә, танып та булмый сүзләрне. Монда кемнәр яши дип сорасак, һәм нинди телдә сөйләшәбез, татарлар булып чыга. Шуның өчен башкорт 500-дән артык минем белгәнчә татар авыллары башкортны кып язган, ләкин монда татарлар яши. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә чакырган өчен. Исән булыгыз.
Галимнәрнең дәлилләр белән расланган тарихи мәгълүматын берничек тә инкар итеп булмый, әмма тырышучылар барлыгы билгеле. Ниндидер көчләр татар-башкорт арасында кызыл яулык селкергә генә тора, җае чыккан саен. Әлбәттә, ике арада аңлашылмаучанлык, ниндидер ясылыкта каршылык китерүп чыгаруның кемгәдер файдалы булуы ихтимал. Чынлыкта татар-башкорт арасындагы мөнәсәбәтләрнең үзара бик нык һәм күптәнге булуын бу атнада Казанда башланган гастрольләр күрсәтте. Татарстанга Башкортстанның Мәҗит Гафури исемендәге драма театры килде. Ике театрның төрле буын артистлары арасындагы җылы мөгамәләсе, тамашачылар хөрмәте, гастрольләр вакытында Казанда үтәлә торган традицияләр бар. Бу хакта Алия Хәйретдинова репортажы. Башкорт драма театрының гастрольләре ачык йөздән, татлы сүздән, җылы кычактан башланды. Казанга килеп төшүгә Камал театрына пандемиядан соң ике труппаның беренче очрашуы. 5 көндә алар 8 спектакль уйный. Туфан Миннуллинның Сөяркә, Халисә Мәдәрисованың Бәхет хакы, Алтын битлек театр премиясе лауреаты исемен яулаган Зөләйха күзләрен ача, Мостай Кәримнең Кыз урлау спектакльләре. Татарстан тамашачысы көндә зал тутырып килә, башкорт артистлары үзенчә дулкынлана. Без Казанга юлландык бик зур теләк менән, бик зур өметләр менән шатланып. Казанга килү ул экзаменда һәмак, осрашу, Татарстан тамашачылары бит улар үзләренчә шунда ягымлы. Без улар яраталар дип әйтергә кирәк. Татар халкы сәнгать яратканлыккамы, хөрмәт иткәнгәме башкортларны дәрәү йылышып киләләр. Рәхмәт инде уларга. Халык мине шулай хөрмәт итә икән, халык мине өчен кадерле. Рәхмәт татар халкына. Фирдәүс бар ине бит замандар. Ике театр арасындагы дуслыкка күперне айрым шәхесләр сала. Аларны уртак эш, сәхнәгә мәхәббәт, кай вакыт ис китмәле охшашлыкта берләштерә. Илсияр Газетдинованы Казанга килгәч, еш кына Фирдәүс Хайруллина белән бутый торган булалар. Ул чакта башкорт театрының баш режиссеры Лек Валиев хәтта яңа спектакль кую теләге белән йөри башлый. Фирдәүсте күрделәр, безнең агай үлделә куйды менә, шундай реакция булды. Икебезне бастырып куйдылар. Мин игедәктәрде куям. Әнгамәт Набаевтың игедәктәре бар ине ул вакытта. Охшаганмы ди Марсель агайга әйтә инде. Марсель агай инде үзен сәгенә бик охшашлык юк та, безнеке матуррак дигән булды инде. Фирдәүс Хайруллина ул вакытта Илсияр Газетдинованы Наилә Ибраһимова белән таныштыра. Шуннан дуслык 35 елга сузыла. Сагынып бәйрәм көтәбез без менә алардан. Тамашачы да шулай, тамашачы да ябырылып театрга килә алар килгәч. Аларны безнең тамашачы ярата. Безне аларның тамашачысы ярата, күтәреп алалар. Татарстанга килгән нисегенде сәксәк менән сәйс мәһин шулай бит инде. Репетицияләр арасында башкорт артистлары Камал театры буфетына ашыга. Чәкчәге, эшпешмагы, бәлеше бар да уртак диялар. Безнең театрның өлкән поколение безгә әйтте, моны иң сагылы, моны иң тулкынландыргыс безнең гастрольләр Казан каласында үтә һәм татар Галиәскәр Камал исемендәге татар театрында без уларның гомер буе дус булдылар. Шуңа күрә ул традицияны булмагыз, баргас та үдегедән поколенияннан танышагыз. Безнең кызыбыз да Сулпан шул тиклем Казанды яратты. Их, мин бунда яшәр инем дип тә һөйләп йөренә бүген. Казанга килгән саен ике халыкның бик шәхесләрен онытмыйлар. Габдулла Тукай, галасәскә алганыбыз бар безнең һәр вакытта килгән һайын һәм без улар алдында һәр вакытта ла баш иябез, горурланабыз улар менән. Безнең татар башкортты берләштергән улар шагыйрьләр бит инде. Бер-беребезне яратышып, бер-берегә яхшы сүзләр әйтешеп, бер-беребезнең хәсрәтләре өчен бу кайгыларыбызны бүлешеп яшәгәндә генә безнең тормышыбызның мәгънәһе лә, кирәклеге лә, кадере лә арта. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруны Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Ул Татарстандагы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Бу атнада безнең иҗат төркеме Кама тамагының Мукшы Каратайы авылында булып кайтты. Монда Мордва халкының уникаль этник төркеме Каратайлар яши. Алар татарча сөйләшә, православие динен тота. Мукшы Каратайларының үзенчәлекле көн күреше Айгөл Бәдретдинова репортажында. Авыл уртасында япрак
Казаннан 140 километр ераклыкта нәкъ менә Идел буенда урнашкан ул авыл, исеме Мукшы Каратайы. Нәкъ менә монда, Татарстанның көньягында, мордваларның уникаль этник төркеме яши. Гырыф-гадәтләре русларча, үз аңнары мордваныкы, ә сөйләшүләре татарча. Бер сүзне татарча, икенче сүзне урысча, өченче сүзне без мукшыча, шулай чыга безне тел. Мукшы Каратай теле. 60 кеше яшәгән авылда мордва каратайлары, ягъни мукшылар күпчелекне тәшкил итә. Алар бүген безгә үз милли ризыклары сяканя пешереп күрсәтте. Камырга керә сет, тоз. Әни өчен гөмбә белән, ит белән түгел. Предкалар жасаган гөмбә белән ул чакта, наверное, аз икәндер, шуннан инде. Күп гөмбә җыйган. Игенчелек, терлекчелек, умартачылык кайчандыр бу авылда 500 от тотканнар, чабата үргәннәр дип исенә төшерә Бөек Ватан сугышы ветераны Николай Макарычев. Шул кая торса да яхшаңар. Туган җирне кем яратмый? Әммәсе ярата. Мукшы Каратайлары нәселендә фин-угор, төрки һәм славян тамырлары бар. Үзебез мордвага охшаган, әмма нык татарлашкан диялар. Бу йорт бизәлешендә дә, сөйләм телендә дә чагыла, әмма бераз аерма да бар. Сез монда кем белән яшисез? Бабай белән. Бабай белән? Әби белән яшисездер. Әби ул татарча, безнең атча бабай. Әйе, әби мукшыча бабай була икән. Урысча тарелка дибез инде. Без тавыш. Татарга әйләндергәч табак диләр, табак. Татарстандагы үзенчәлекле этник төркем мукшыларны өйрәнергә хәтта чит илдән киләләр. Аларның килеп чыгышы һәм монда төпләнүе турында фикерләр төрле. Шуңа да карамастан мукшылар үз гырыф-гадәтләрен саклый. Моны борынгы чигү үрнәкләрендә күрергә мөмкин. Бабайлардан, пүчәләрдән безгә күчкән нәрсәләр инде. Яхшы тормыш анда, яхшы тормыш. Әтәштә шунда чәчәк ата, җырт. Мукшыларның монда борынгыдан төпләнүен Мордовка исемен йөрткән елга дәлилләп тора. Җирле халык аны Мукшы Каратай җылгасы дип атый. Монда Убиенный Михаил турындагы риваять бар. Михаил дигән кеше янәсе Идел ярында гыйбадәт кылган, шунда ук үтерелгән дә. 8 июнь көнне анда җыелып аны искә алалар. Кабри исә Мукшы Каратайның үзендә урнашкан. Анан соң барабыз Идел буена, ул яшәгән часовнига. Анда уздырабыз молебен, и чишмәдәге суны освещают. Әлеге чишмәләр янында Иделдән узып баручы теплоходлар да, кечкенә көймәләр дә туктаган. Халык туктап, шифалы судан авыз иткән. Әлеге урыннарның изге булуы турындадан еракларга ук тарала, хәтта күрше авыллардан да монда килеп, яңгыр яусын дип дога кылганнар һәм ул әлбәттә яуган. Шушы риваять бүгенгә кадәр яши һәм халык аңа чын күңелдән ышана. Җыр хәрәкәт, ягъни җыр импровизация Мукшы Каратайлары иҗатын шулай дип атап булыр, чөнки алар күргәннәре турында җырлый, еш кына инде билгеле җырларга яңа сүзләр өстиләр вазгыятенә карап. Тыйын вы килгән безгә, батмыйынча диңгезгә. Мукшылар гына яшиме, башка төрле милләт вәкилләре дә бармы? Юк инде, чыгашлар да бар, урыслар да бар. Дитя лаская тихой песни. Рус гаиләсендә бу мизгелдә кишердән кәтлит пешеп җитә. Здравствуй, соседушка. Ой, здравствуй, здравствуй. Бер-беренең милләтенә хөрмәт һәр сүздә. Мәсәлән, рус Нина Соловьева татар шигырен сөйләп шаккаттырды. И туган тел, и матур тел. Әткәмен кемнән теле? В дружбе и сила нашей деревни. Авыл зур булмаса да үз шатлыклары, үз тормыш рәвеше, гадәтләре, иң мөһиме бер күрсәң монда әйләнеп кайтасы килә. Күпме бергә индесез? Яратмый мине. Яратмый башлады. 70 жыл тормас идем, мен яратмасам. Ич көз безне. У них бабай же называется. Аби это бабай будем. Да. Камы тамагыннан Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Адымнар тәмам, мин сезнең белән сау булашам, матур язгы ял көннәре теләп калам.